Бу без балалар белән эшлибез үзебезнең балчыктан, Саба балчыгы. Саба балчыгы дип, Саба җиренең балчыгы дип әйтәм инде. Бер-ике керәк истәге кара балчыкны алып ташласак, аскарак төшсәк, инде кызыл балчык чыга башлый. Кай вакыт балаларда сорый, каян аласыз? Менә яңа килгән әле яшь балалар, теге белмәгәннәр, каян аласыз? Мен әйтәм, безнең бит инде аяк астындагы балчык, үзебезнең балчык. Мен әйтәм, бакчагызда казып карасагыз, шундый ук балчык чыга. 80 елны Дүшәмбедә сәнгать училищесын бетердем. Аннары инде без 90 елларда бу якка кайттык, туганнар янына яшәргә. Монда 1995 елны Саба сәнгать мәктәбенең филиалы бар, музыка бүлеге. Монда инде рәсем бүлеген ачтык. Мондагы балчык, дип әйтим инде, кызыл балчык бик кызыктырды безне. Монда ул вакытта бик актив газ үткәрәләр, күп җирдә казыйлар, матур-матур кызыл балчыклар чыгадыр. Шуннан без балалар белән алып кереп, шуннан әвәли башладык инде. Үземә дә бик ошады, балаларга да ошады. Төрле хайваннар, кошлар, төрле әйберләр әвәләдек, әмма дә ләкин андары алга таба инде без бик кызыксына башладык. Безнең милли тема белән инде халык тарихын да укып, эзләп, ул вакытлар да шундый бит инде, бик зур дәрт белән кызыксындык инде. Үзебез дә шулай, балалар да мәктәптә дә укыта башладылар тарихларны, үзебезнең Татарстан тарихын. Әвәләү бер ошатып әвәлибез калфакларын, мәсәлән, анда алъяпкычларын һәм башка түбәтәйләрен, әмма дә ләкин әле буйсы да бар, буяганда инде шул тагы да китаплардан карап, шуннан инде буйдырыйк, буяганда балалардан таләп итәдер. Ничек булса да бик ачык буяу белән түгел, чөнки элек бит инде безнең халыкта табигый буяулар булган инде. Алар бик ачык булмаган, алар табигатьтан да караганнарында нинди төсләр, ничек туры килә. Шулай итеп, ипләп җайлап кына, менә шулай итеп, мулаем итеп буягыз дип шулай өйрәттем инде. Әллә кая эзләнергә дә кирәкми, үзебездә, тормышыбызда шул, мәсәлән, композициялар, бию, гармунда уйнау, каршы алу кунакларны, аннары безнең күп кенә бар элекке тормыштан менә балаларга аңлатам инде, менә шулай май ясыйлары, элек чигеп утыралары, шулай вакыт булганда инде матур итеп менә калфагын да киеп, чәчен дә каплап, матур итеп, аннары менә җеп җирләү инде тоже даими булган бит инде безнең халыкта. Җондай берләр дә бәйләп кигәннәр, ностилар, бәйләләр, шәлләр. Әлдә бар бит инде ул кешеләрдә, шулар искә төшереп, минем әби дә бәйлидер, минем әби дә шулай ясыйдыр дип искә төшерәләр дә, шуннан инде дәртләнеп эшкә тотыналар. Мәсәлән, кыш безнең менә шулай алабыз да, кәгазьдә инде, мәсәлән, газетта ярый, любой бер кирәкмәгән кәгазьдә ярый. Һәрбернең кулына әзерләп куям чүпрәкне юешләп алабыз инде яхшы гына. Безнең стәлләр чиста була. Мин балаларны өйрәтәм инде, конечно, ул сразу чиста булмый. Бер-ике дәрестән алар уже өйрәнәләр, чиста стәлләрен дә сертеп куялар. Менә стәлләребез бик матур, чиста. Безнең шундый менә яхшы оборудование, администрация Раис Нургалиевич биргән инде, рәхмәт җаусын, 2000 еллардан шул стәлләрне саклап, бу стәлләрдә эшлибез. Ничә ел, менә рәхмәт әйтәм, искә төшкән сайын балаларга да сөйлим. Рәхмәт. Юш чүпрәк, балчыкны әз генә тоткач тагы менә кулны сертеп була, куллар чиста була. Эш дәвамында шулай сертеп куялар. Кулда кипми, тоткан балчыкта кипми, шул балчык кисәге инде конкурс игълан иттеләр инде. Минем старшийрак кызлар инде 2-3 класста укыганнар, әзерләдек шундый композиция. Монда безнең менә Пермь татары, аларның ирәндек киемнәрен, орнаментларын, Казан татар кызы менә матур итеп бизәгән, чиккән, алъяпкыч кигән, яулык бәйләгән, һәм тагы менә бу инде якынрак хәзергәчә зәңгәр шәл дип менә күрәсезме? Ул кыз бик дәртләнде, шул зәңгәр шәл дип шуңа туры китереп такыясын да, зәңгәр шәлен дә, менә бу безнең Мишәр кызы хатыны дип башларында ничек менә монда әйберләре тастар дип атала, дип булырга тиеш, менә шулай итеп төшереп, менә шулай итеп ясаганнары. Монда инде бар менә Крашин хатыны, шундый менә шакмак тукымадан киемнәре күргәзмәдә катнаштылар балалар, беренче урыннар алдылар. Күңелле булды, үзләренә бик ошый инде. Балалар белмичә үсәләр, үскәч аларга инде кызык та түгел ул. Менә шул әле кечерәк вакытта, укыган вакытта күңелләренә кирип калса,
гомер буена кала инде ул йөрәктә. Минем укучылар инде алар хәзер үз семьялары белән торалар. Күбесенең балаларын да өйрәтәм, монда яшәгәннәрен инде алып киләләр. Әле алар менә аралашканда без хәбәрләшәбез, искә төшерәләр менә, эй, Розкарина, помните, вот без шулай итәдик, шулай барадырык, шунда. Әле алар хәтта Казаннарга барадырык бәйрәмнәргә, ниләр саттылар, кайбер үз әйберләрен. Мин димим, үзегез мәйтәм теләсәгез сатыгыз, кайбер әйберләрен хәтта иностранецларга да саттылар. Бер зур кисәктән әвәләү. Менә шулай итеп рәвешен китерәбез, кирәк җирен кысабыз, кирәк җирен әзгә тартып, менә тымшыкларын менә мәсәлән шулай бераз тартып чыгарабыз, койрыкларын озынайтабыз, озында менә шулай баса-баса озынайтабыз. Менә бу гади кыш инде мәсәлән, чыпчык та, песнәк тә булырга мөмкин, кызыл туш та булырга мөмкин. Рәвешен китергә була инде, теге койрыгын озынайтып, кыскартып, гәүдәләрен тулырак ясасак та, мәсәлән, формасын китерәбез. Ну, ул кыш куйсак та, менә хәзер монда куеп карыйм. Менә монда куйсак, ул яхшы гына тормый инде. Кырыйга ава, аңа подставка кирәк. Менә күрәсез, менә шулай итеп подставка әвәлибез. Мәсәлән, тагы бер кисәктән подставка әвәлибез, анысын тоже өйрәтәм. Подставка инде бер шундый бер формасын китерәбез, баштан басырга мөмкин, менә шулай. Турнетка дип атала. Менә шундый турнеткалар бар безнең. Менә шулай итеп турнеткада да эшләсәк була, балалар да бик ярата. Турнеткада эшләргә, чөнки турнетка әйләнә, аларга бик кызык инде. Менә шулай итеп рәвешен китерәбез әзгенә, искә таба сузып, аста инде алмаслык итеп киңлеген әзерләп куябыз. Менә шулай. Кирәк сайын, менә кичкенә генә бер савытта инде була су. Кулны чылатып була, аннары кирәк җирен, теге эшләгән әйберне кирәк кырыларын нитеп сыпырып куярга мөмкин була инде, теге түгәрәкләр өчен, моторлар өчен. Аны хәзер инде бөтенсен күрсәтеп бетермим. Менә шулай итеп, мәсәлән, безнең астагы өлеше әзер булды. Шуннан безгә кирәк бер кичерәк кенә әйбер, стека дип атала. Үзебез дә әзерлибез агачтан һәм бүтән теге тимер әйберләрдән дә теге нирәк булсын өчен, үткенрәк булсын өчен, очлырак булсын өчен. Менә бу балчык безнең теге магазиннардан алган булмагач, простой булгач, аның кай вакыт ташлары да чыга, шуны тамырлар да чыга, аларны алып куябыз инде. Ансы безне куркытмый. Ну, балчыгыбыз булгач, самое главное, менә ике яктан да кышның да астын, бу астагы подставканы да шулай итеп без тырныйбыз, мәсәлән, стека белән тырнагач, аларны әзгенә юешләтсәк тә була. Шуннан инде без аны ипләп кенә каты басмыйча, ату атылау, каты басмыйча гына менә шулай ябыштырып куябыз да, аннары инде безгә нәрсә кала? Кырыйларын шулай астагы шул өлешен моторларга сыпырып карыйбыз, ничек кышка якай. Менә искә караса, без аны әле балчык безнең юеш, без аны искә каратабыз. Кирәк булса, мәсәлән, бер нәрсә ашыймы, нәрсә монда композициям булам, берничә кыш белән, мәсәлән, аска карап тора, я ничек инде менә аны инде балчыгыбыз кипкәнче, без аны үзебез рәвешен китерә алабыз инде кирәклечә. Задание буенча инде. Кем ничек, кайбер балага бер төрле шый, кайбер балага икенче төрле шый. Шулай итеп, балчык белән төрле әйбер эшләргә була, ул теге төрле формага китереп була. Балаларга шунысы бик ошый аның. Балаларның кулларында да, менә балаларны тыңлый, бала нәрсә ничек тели, шуны эшли ул. Булып чыкмаса, мин билгеле ярдәм итәм. Әмма дә ләкин менә моның башы әле бераз борылды. Ну, борылса да була, икенче якка да борсак була. Астагы, мәсәлән, аяк өлешендә анда җирдә басып тора дисәк, күрсәтәсебез килсә, без аны, мәсәлән, төрле әйберләр белән, менә ни инде, яфрак, ни анда ширәм үзгәртә алабыз, рельеф ясый алабыз. Теге бөтенесе, ну, һәм канатларын, күзләрен, тымшыкларын буяу белән буярга булса, калдырабыз шома итеп, буяу белән күрсәтәбез. Мәсәлән, рельеф итеп ясарга безнең теләгебез булса, без аннары инде теге күрсәтеп, кирәк булса тагы истәп, канатларына сызыкларын истәп, каурыларын күрсәтеп, ансыны инде менә шулай мәсәлән истәп алабыз да, балчык өлешен менә шулай итеп ябыштырып, майлап итеп куябыз да,
тигез булсын өчен койрыкларын да шуның өстенә җиртә алабыз инде без төрле күрсәтә алабыз каврыларын мәсәлән. Теләкләр булса инде балаларын кой бер бала буясы килә инде ансы шулай итәбез. Монда инде мәсәлән менә төрле рельеф күрсәтергә була. Менә күзендә хәзер күзендә әзгенә кичкерәк кенә күзендә менә күзе тымшыгына якын булырга тиеш. Әзгенә тымшыгында менә шулайрак бер яктан гына күрсәтеп куям инде сезгә. Әзер балчыктан әвәләнгән әйберне без киптерәбез. Киптерәбез берничә көн. Тиз генә кипми ул. Аны әле ярылмасын өчен әзгенә целлофаннар белән дә каплап куябыз. Бик иссидә җылыда теге сквозняк булса ярыла кайбер җирләре. Шул кипкә чипләп җайлап кипсә, ярылмаса, ну карыйбыз инде кайбер җирләрне кирәк булса сылап та куябыз тагы юеш балчык белән. Шуннан инде пешкә куеп яндырабыз. Иртән кабызсак, ярты көн әле ул температура җыя. Температурасы менә дә 700 градуска, 900 градуска анда карап торабыз. Карап торам күпме кирәген. Яннары инде мәсәлән тагы бер ярты көн суынырга тиеш. Аны суынганчы ашарга ярамый. Әйберләр, иштәге әйберләр алар кып-кызыл була. Теге сары кызылга төшә инде теге күмер кебек инде менә теге нитә торган, ушакта яна торган күмер кебек. Шундый төскә керәләр. Ачмыйча кичкә хәтләр менә пич суынганчы көтеп торабыз да, шуннан гына инде ачып алырга мөмкин. Әйтү әле алар җылы була. Ни хайран гына. Кай вакыт инде ашыкканда анда конкурсмы нәрсә төрле чираклар булды бит инде безнең тоже. Шулай итеп тәҗрибә җыйдык инде. Менә бу кайбер әйберләр безнең менә булар яндырган, булар буямаган. Менә буягач инде икенче төрле була. Кайбер әйберләрне буямыйча специально тонировать итәбез, теге рельеф белән ясасак, именно шулай итеп буямыйча да калдырабыз инде кайбер шундый композициялар да бар.